Бүгін жемға 26 июнь эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион программасы студиясында сізні мен Райля Галявені сәлемлейм. Хайырлы кеш. Иңгілік шығарылышыбызның мөһим темалары турында қысқаша. Ил халыққа мөһим сойлау алдында. Кешегі күннен, яғни 25 июньнен Россия Федерациясы Конституциясына үзгәрешләр керту турында тавыш беруләр башланды. 32 батыр йөрәкле авылдаш исемен сыйындырган монумент. Шәпки Саба авылында Бөек Ватан сугышында катнашканнарны искә алып торучы һәйкәл ачылды. Сыйыныр урынны Улыяз авылында яшәү керемен җирдән тапкан үзбәк гаиләсенең тормышы без әзерләгән хәбәрдә. Хәзер барсы турында да тулырак 25 июньнән алып 1 июльгә кадәр Конституцияга үзгәрешләр кертү өчен тавыш бирүләрдән башланган вакыйгалар киләсе елга Дәүләт Думасына депутатлар сайлау белән тәмамланачак. Арада исә 13 сентябрьдә Татарстан президентын сайлаулар көтелә. Соңгысы да бик җитди кампания, чөнки муниципаль берәмлекләрдә 7,5 депутат сайланачак. Кичәге көннән Россия Федерациясы Конституциясына үзгәрешләр кертү турында тавыш бирүләр башланды. Бу хакта тулырак Гөлшат Галиякбарова хәбәрендә. 25 июнь көнне Россия Конституциясына төзәтмәләр кертү өчен тавыш бирү башланды һәм ул 1 июль көнне 20 сәгатьтә төгәлләнәчәк. Кичә 25 июнь көнне безнең иҗат төркеме Саба районы балалар иҗат үзәгендә урнашкан 2483 номерлы сайлау участогы эшчәнлеге белән танышып кайтты. Уларда тавыш бирүчеләр дә килә башлады. Кергәндә ук һәркемнең температурасын үлчәделәр. Перчатка, маска, ручка тавыш бирү өчен бюллетень бирделәр. Иң беренчеләрдән булып әлеге участокта Саба районы ветераннар советы рәисе Расих Сабиров тавыш бирде. Вакыт табып, менә зур әзерлекләр белән укып, танышып, Конституциягә нинди үзгәрешләр керәсен өйрәнеп килдем мин. Шуңа күрә алдан үземнең тавышымны бирү җәйге чор өчен өлкән яшьләр өчен бик уңайлы һәм бик әһәмиятле. Өлкәннәребез безнең район тормышында бик зур урын алып торалар, чөнки район халкының 34% өлкәннәр. Ул 10362 кеше. Шуларның бөтенесе тавыш бирүгә хукуклы гражданнар. Һәм мин ышанам, алар үзләренең тавышларын бирерләр дип. Бу тарихи вакыйгаларның берсе безнең Россия тормышында. Чөнки Конституция безнең илебезнең, дәүләтебезнең төп законы булса, аңа үзгәрешләр кертү тагын да зур вакыйгаларның берсе. Өлкән кешеләргә безгә бик кызыксынырга моментлар бик күп кертелә. Менә шу Конституциягә менә бу пенсияларны индексациялау, икенчесе аның минималь күләмен закон нигезендә, Конституция нигезендә киләү, андан сәламәтлекне саклау, положениялар өлкәннәргә бик якын килде. Һәм менә безнең өлкәннәребез аны зур вакыйга итеп кабул итәләр. Конституцияда безнең яшәешебез, туганнарыбыз һәм якыннарыбыз тормышы, балаларыбызның һәм илебезнең киләчәге. Аның буенча безгә яшәргә, төзәтмәләрне дә без кертергә тиеш ди Татарстан Республикасы Саба муниципаль район советының яшьләр парламенты рәисе Айнур Хәлиев. Әлбәттә, менә безнең үзгәрешләр кертүгә безнең тавыш бирү башланды. Һәм инде әлбәттә бу үзгәрешләрне нинди үзгәрешләр керәчәк, үзгәрешләрнең асылын һәр безнең республикабызның, илебезнең гражданы белергә тиештер дип уйлыйм. Менә мин үзем әлеге үзгәрешләр белән кертеләчәк үзгәрешләр белән танышып чыктым. Аннан инде әлбәттә миңа иң күңелгә якыны булган һәм иң килешкән пунктларның берсе ул әлбәттә гаиләләр бердәмлеге турында, гаилә кыйммәтләре турындагы безнең закон кабул ителәчәк, Конституциягә төзәтмә кертеләчәк. Һәм инде икенчесе әлбәттә ул безнең хезмәт кешесенә югары бәя бирү турында, аның хезмәт хакы турындагы менә пункты миңа бик күңелгә якын булды, чөнки хезмәт профессиясе бүгенге көндә яшьләр арасында да хезмәт куючы, кара эшләүче, ягъни безнең яшьләребезнең бу бер шушы хезмәткә карата мөнәсәбәтләрне үзгәртү булыр иде. Әлбәттә бу кирәкле бер һәм инде
Безнең 3нче яңадан яшьләр сәясәте турында әлбәттә пункт мине бик тә кызыксындырды, чөнки бүгенге көндә яшьләр сәясәте әле безнең конституция тарафыннан безгә яшьләр дигән төшенчә гомумән конституциябызның каралмаган. Инде менә әлбәттә хәзер без әлеге төшенчә безнең кергәннән соң яшьләргә карата тагын да зуррак игътибар бирелә безнең дәүләт тарафыннан һәм инде аларның яшәеше турында, эшчәнлеге турында, аларның тормышы турында без инде тагын да күбрәк белергә, аларны инде тормышта да тагын да күбрәк яклый алырык, саклый алырык һәм инде ярдәм итә алырык дип әйтәсе килә. Һәм инде аннан соң 4нчесе ул инде безнең волонтерлар турында безнең конституциягә төзәтмә кертү. Әлбәттә бүгенге көндә безнең волонтерлык хезмәте бүгенге менә безнең хәзерге вазгыятьтә волонтерларның хезмәте һәм аларның әһәмияте бик зур. Алар бүгенге көндә бик зур хезмәт куялар, әби бабаларга булышалар. Шуларның безнең күпчелеге бүгенге көндә 80% ул безнең республикабызның, Россиябызның яшьләре. Шуңа күрә мин әлеге төзәтмәне кертү ягын шулай хуплыйм һәм инде чыннан да бу әлеге хезмәтне без конституциягә төзәтмәдә әгәр дә кабул ителгән чиракта без инде чыннан да бу әлеге өлкәне тагын да зурайтып җибәрә алырык. Әлбәттә күбрәк яшьләребезне җәлеп итә алырык һәм инде үзебезнең шушы өлкәдәге эшләребезне тагын да киң җәелдереп эшләр идек дип уйлыйм. Урта Саба авылында яшәүче Диләрә Жапарова мобиль сайлаучы кушымтасыннан файдаланган һәм 2483 сайлау участогын тавыш бирү өчен сайлаган. Мобиль сайлаучы кушымтасыннан файдаландым һәм үз тавышымны теркәлү урыны буенча түгел, миңа нинди сайлау участогы җайлы, шул участокны сайладым. Ул 2483 сайлау участогы булды. Моның өчен территориаль сайлау комиссиясына гариза биреп куйган идем. Ул гаризаның статусы турында мәгълүмат минем телефоныма да һәм шулай ук дәүләт порталындагы теркәлгән шәхси кабинетыма да килеп торды. Тавыш бирү алдыннан барлык участокларда да санитар эшкәртү үткәрелә. Көн дәвамында биредә дезинфекцияләү өйрәтмәләре белән дымлы җыештыру үткәрелә. Керү һәм чыгу юлында дезинфекцияләүче келәмнәр һәм кулларны эшкәртү өчен чаралар урнаштырылган. Җиһазлар куркынычсыз арада урнаштырылган. Тавыш бирү өчен кабиналардан алгы пәрдәләр алынган. Атна дәвамында үзегезгә уңайлы рәвештә тавыш бирергә мөмкин. Сайлауны оештыруда куркынычсызлыкны тәэмин итү чаралары төгәл үтәлә. Ул контактсыз уза. Бөтен катнашучыларда шәхси саклык чаралары белән тәэмин ителәчәк ди 2483 номерлы сайлау участогы рәисе Илнар Гайнуллин. Безнең бу участокта 1353 сайлаучы теркәлгән. Һәм инде бөтен сайлаучыларны менә шушы атна дәврендә көтеп калабыз. Көн саен инде безнең иртәнге 8-дән алып кичке 8-гә хәтлек сайлау участогы ачык, сайлау участогы эшли һәм шул вакытларда инде без сайлаучыларны үзебездә көтеп калабыз. Бу конституцияга үзгәрешләр кертү буенча сайлаулар безнең инде быел бит инде шушы санпин нормативлар буенча инде яңа таләпләр шулай бит. Шушындай коронавирус булу аркасында безнең инде сайлау узатырган була әйтик бер атна буенча бу инде 25-ннән башлана һәм инде берсен кертеп безнең инде сайлау участогында бара торган була сайлаулар. Сайлауларга килгәндә инде дезинфекция үткәрелеп тора һәр вакыт. Менә күргәнебезчә инде сайлау участогына кергән вакытта дезинфекция үтә торган коврик, антисептиклар куелган шулай бит, аяк, кулларны шулай ук сиптерергә, дезинфекция ясарга һәм инде средства индивидуальной защиты һәрбер сайлаучыга перчатка, маска каралган шулай бит. Алар инде кергән вакытта уганы алып керә. Һәрбер сайлауларга килгән сайлаучының температурасы үлчәнелә сайлау участогына кергәнче. Һәм инде һәрбер сайлаучы үзгә аерым ручка бирелә, һәм инде аерым ручка белән шулай ук алар инде сайлау узалар. Паспортны күргәнебезчә инде комиссия членнарына алар инде расстояниедан күрсәтә, комиссия членнары тамгалый, кулларын куялар, бюллетеннәрне алалар, һәм инде кабинкаларга кереп, үз ручкалары белән аерым сайлау участогына һәрберсенә бирелгән, алар инде сайлап, аерым выходтан инде һәрбер сайлаучы чыгып китә безнең. Выходта туры шулай ук инде дезинфекция ясый торган келәм җәелгән, келәм куелган. Өйдә тавыш бирүче гражданнар өчен бюллетень, гариза, авторучка, битлек һәм перчаткалар тутырылган махсус пакетлар әзерләнгән. Алар алдан дезинфекцияләнә. Күчмә комиссия составы шәхси саклану чаралары белән тәэмин ителгән. Аларның автомобильләре өчен санитар эшкәртү каралган. Өйдә сайлаучылар булган очракта инде өйдә сайлаучылар безгә сайлау участогына алдан шалтыратып кисәтәләр шулай бит. Һәм инде андыйлар булган очракта аларга тоже аерым каралган. Һәрбер перчатка, ручка, аннары соң маска аерым пакетка салынып, икрыенда куела торган була, сайлаучы чыгып ала.
Соответственно, бюллетень шунда шулай бит, документын күрсәтә, документ тарафыннан без билгеләп инде, сайлаучы алып, маскаларны киеп, дезинфекция үтеп, сайлап, соответственно, безгә шулай пакетка салып бюллетеньне тапшыра. Өйдә тавыш бирергә җыенулары турында алдан хәбәр итәргә өлгермәгән гражданнар моны плебисцит үткәрү өчен каралган атна вакытында эшли ала. Гаризалар участок комиссияларында 1 июльдә 17 сәгатькә кадәр кабул ителә. Бүген Россия Федерациясы Конституциясына төзәтмәләр кертү турында тавыш бирүләрдә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов та катнашты. Алар үз сайлау участокларына килеп, гомум дәүләт сәяси чарага битараф булмауларын күрсәтеп, тавышларын бирделәр. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов төп документка төзәтмәләр кертү буенча үз фикерен белдереп, тавыш бирү өчен һәр вакыттагыча лесхоз бистәсендәге сайлау участогына килде. Керү юлында ук аның температурасын үлчәделәр. Бер тапкыр кулланыла торган битлек, перчаткалар һәм ручкалар ишек төбендә үк әзер тора, һәм аны һәркем үзе алырга тиеш. Комиссия әгъзаләренә паспортны күрсәтеп, бюллетеньне алгач, район башлыгы тавыш бирү кабинасына үтеп, тутырылган бюллетеньне урыныга төшерде. Дөресен әйтергә кирәк, конституция ул теге кирәкмәгән булса, мондай үзгәрешләр көтмәсәри, киләчәктә безнең илебездә дөрес итеп эшләп барыр өчен конституция үзгәрешләре кирәк булды. Мин әйтәсем килә, халкыбыз моны хуплап, киләчәктә матур итеп эшләрләбез. Һәр вакытны нидер үзгәреш булганда төрле сүзләр була. Әле илебездә нинди генә үзгәрешләр булмады, то есть менә нинди булса да, алар бөтенсә халкыбызның киләчәгендә тормыш итәргә яхшырып бара. Менә инде хәзер ахыргы елларны әйтсәк тә, без теге дөрес яхшы булган саенча да яхшырак таләп безнең көннән-көн. Булай алганда бит менә безнең инде арткы елларны карасаң, бүген көндә тормыш безнең уңайга таба бара. Киләчәктә дә уңайлар еще да күбрәк булыр дип уйлыйм. Бу һәр вакытны эшләгән эшнең бит әле кыягазда да булуы кирәк. Шуның конституцияны да үзгәртмичә булмый. Инде бу халык матур хуплап киләчәктә матур итеп яшәргә язсын. Лесхоздагы 24-76 номерлы сайлау участогында 864 сайлаучы теркәлгән. 2 көн эчендә шуларның 220-се килеп үз тавышларын бирергә өлгергән. Лесхоз сайлау участогында 8 яшь сайлаучыбыз бар. Быел алар беренче тапкыр тавыш бирәләр. Иң өлкән сайлаучыларыбыз инде безнең Закирова Шәмси Камал апа белән Хуснуллина Рабига апа. Аларның икесенә дә 95 яшь. Бүген 34 кешенең өенә барып, өйдә сайлатачакбыз инде. 2 көн эчендә безнең сайлау участогында авылдашларыбыз бик актив катнаштылар. Инде дезинфекциялауга килгәндә көн сайын безнең эш беткәч график нигезендә махсус бригада килеп дезинфекциялап китә. Лесхоз бистәсендә яшәүче Нәкия апа да конституциягә кертелүче төзәтмәләр халык мәнфәгатен яклар дип ышана. Бу сайлауга мин үз теләгем белән килдем. Илебез тыныч, имен булсын. Менә балалар бисә, балаларның укулары яхшы булсын дип инде. Менә хөкүмәтебез пенсияны да вакытында биреп бара, Аллаһ шөкер, мин пенсионер. Укуларга да ярдәм итәләр. Күп балалы кешеләргә менә хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Китерделәр монда, пакетлар китерделәр, ташыштык, ниттек, күп балалы семьяларга, әш керемле семьяларга да подароклар китерделәр. Президентыбызга бик зур рәхмәт. Илебез яхшы булсын, киләчәгебез яхшы булсын өчен зур өметләр баглап килдем менә сайлауга. Роспотребнадзор таләпләре буенча тавыш бирү бинасының керү ягында барлык килүчеләрнең тән температуралары тикшерелә. Бинага керү һәм чыгу юлларында махсус дезинфекцияләүче җәймәләр урнаштырылган. Шулай ук биредә антисептик чаралар да куелган. Бина дезраствор белән даими җыештырылып һәм мәҗбүри төстә җилләтелеп тора. Шулай итеп, сайлауга килүчеләрнең һәм сайлау участокларында эшләүчеләрнең иминлеге катгый саклана. Комиссия әгъзалары шулай ук махсус киемнәрдән. Биредә барлыгы 6 комиссия әгъзасы, 3 күзәтүче, 1 полиция хезмәткәре эшли.
Россия Федерациясы Конституциясына үзгәрешләр кертүгә бүген үз тавышын Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та бирде. Ул сайлауда район үзәге Байлар Сабасының Саба арена спорт комплексында урнашкан 2486 номерлы сайлау участогында катнашты. Килеп керүгә җитәкченең тән температурасы үлчәнде, тиешле саклану чаралары тәкъдим ителде. Паспорт күрсәтү һәм башка чараларны үтәү барысы да контактсыз узды. Әлеге сайлау участогында да барлык санитар-эпидемиологик таләпләр югары дәрәҗәдә үтәлә. Марат Ишниязов Россия Конституциясына кертеләчәк төзәтмәләргә карата үзенең уңай фикердә булуын белдерде. Төзәтмәләргә килгәндә, беренчедән мин үзебезнең илебезнең гражданы буларак инде бурычым үтәргә килдем. Граждан буларак безнең илебезнең хөкүмәтебезнең төп законы конституцияга үзгәреш кертү буенча тавыш бирү бара. Мин бу үзгәрешләргә килгәндә икесен бик аеруча игътибарга лаеклы дип әйтәс килә. Беренчесе инде ул балалар белән бәйле 67-нче статьясына үзгәрешләр кертү конституциянең безнең хөкүмәтебез менә бу үзгәрешләрне кертеп балалар тәрбияләүдә балалар политикасын өстен итеп куя, хөкүмәт политикасын өстен итеп куя. Мин дөрес дип саныйм, чөнки безнең киләчәгебез ул балалар. Үсеп килүче буынны ничек безне тәрбиялибез, шулай инде киләчәктә безнең илебезнең дә тотрыклыгы үзебезнең киләчәк буыннан тора. Икенчесе ул үзгәреш конституциянең 68 статьясына кертелгән үзгәрешләр ул безнең барыбыз да беләбез, илебез күп милләтле халыктан тора. Менә шушы күп милләтле халыктан торганлыктан хөкүмәтебез инде конституцияга шушы үзгәрешне кертеп, һәр милләткә аның тарихын, гореф-гадәтләрен саклау да үзенең гарантиясын бирә. Мин бик дөрес дип саныйм, чөнки инде илебез күп милләтле илебез шундый тату яшәгәндә генә, бердән булганда гына бөтен дөнья күләм безнең илебезнең абруе булачак һәм аның тотрыклыгы булачак. Бу сайлау участогында 1397 кеше исәпләнә. Кичә һәм бүген шушы сәгатькә барлыгы 300гә якын сайлаучы бу мөһим чарада катнашкан. Татарстанда тавыш бирү өчен 65 территориаль һәм 2809 участок сайлау комиссиясе эшли. Саба районында шуларның 40-ы халык өчен ачык. Тавыш бирү 1 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Сайлау участоклары иртәнге 8-дән кичке 20 сәгатькә кадәр халыкны кабул итә. Бүген район хәрби комиссариатында егетләрне армиягә озату тантанасы булды. Бу язгы чакырылышның 4нче озатуы инде. Сабадан 10 теләчедән 4 егет кулларына повестка кабул итеп алды. Гомумән алганда язгы чакырылышка 55 егеткә документ хәзерләнгән. Шул ук вакытта бүгенге көндә 2 районга 100 егет хәрби хезмәттә кала. Алар Россиянең төрле кораллы көчләрендә үзләренең ватан алдындагы бурычларын үтиләр. 18 яшы тулган егетле гаиләләрдә яз-көз күңелле дә, моңсу да мәшәкатьләр барлыкка килә. Малайны армияга озатасы бар. Ә солдат булу ул элек-электән дәрәҗә саналган. Илебездә чуалышлар булган елларда да армияга бару бармау мәсьәләсе белән көрәшергә туры килсә дә, хәзер инде егетләрнең күбесе армияга үз теләге белән китә. Бүген иртән Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариат 14 егетне армияга озатты. Менә мин армияга барам. Мин булай бик каты әзерләндем. Әти-әниләрем көтә. Әйбәт кенә служить кылган. Служить готов. Армии не боимся. Да, я готов служить. Я уже подготовился морально и физически. Где учился или как? Я учился в Кукмурском аграрном колледже. Вот, окончил только учебу. И надумал поехать в армию. Проявил свое желание съездить в армию. Егетләрне армияга озатуда һәр якның, һәр гаиләнең үз йоласы бар. Теләче районы Тәмте Мәтәскә авылыннан Камалыевлар гаиләсе бүген уллары Илназны озата. Ишек алдым яшел чирем таптамам дигән идем. Туган үскән җирләремне ташламам дигән идем. Туган үскән җирләремне ташламам дигән идем. Ишек алдым яшел чирем таптарга туры килде. Туган үскән җирләремне ташларга туры килде. Туган үскән җирләремне ташларга туры килде. Күңелдәге сагыш моңны җыр аша белдерде алар. Улларын солдатка озатучы әти-әниләрнең хәлләрен яхшы аңлыйбыз. Инде менә тизелергә дигән команда булды.
Жилдәй җитез, түз һәм шибәр егетләрнең һәммәсенә бүләкләр тапшырылды. Ул егетләр безнең өчен бик кадерле, безнең күз алдында үскән егетләр. Алда көндә инде аларга теләкләребез бик иң изгеләре генә. Чөнки нәрсәгә изге дип әйтәс килә, ул безнең үсеп килүче буын, безнең киләчәктә безнең алар өметләребезнең бик зурдан аларга, җәнәгәр аларга инде матур итеп кенә хезмәт итеп кайтырга, хезмәт итеп кайтырга гына түгел, үзләренең туган якларына әйләнеп кайтырга, туган якларына әйләнеп кайтып инде алдагы көннәрдә үзләренең гаиләләрен сакларга, районга файда китереп яшәргә. Менә шулай дип аларны хәерле сәгатьтә озатып калабыз бүгенге көндә. Чыннан да безнең бүгенге көндә Теләче районыннан 4 егетебез армия сафларына китә. Җегетләргә иң беренче теләсе килә уңышлар. Менә бүгенге көндә алар ничек сау-сәламәт армия сафларына озатабыз. Күтәренке рухта аларга армия сафларында исән-сау гына хезмәт итеп, әти-әниләрен онытмыйча, туганнарын онытмыйча, алардан бары тик изге теләкләр генә, рәхмәт хатлары гына ишетәсе килә. Аларга исән-сау гына хезмәт итеп, туган якларга әйләнеп кайтып, бүгенге көндә ничек сау-сәламәт җегетләр алга таба да шулай бергә матур итеп яшәүебезне теләп калам. Алар белән. Армияга китү чын егетләр ише. Анда 1 ел бик тиз үтәр. Ике арада хәбәрләр, телефоннан сөйләшүләр, очрашулар булып торыр. Яхшы хәбәрләр генә ишетергә язсын. Безнең бу елы шушы ягы чакырыш арасында безнең наряд дип әйтергә кирәк инде безнең 39 егетебезгә. Менә бүгенге көндә инде безнең 5 егетебез Ешкарада хезмәт итә. Һәм инде менә без бүген тагын Мәскәү астына һәм Айтилар җибәрәбез. 14 егетебез барлыгы бергә армиядә сафланабыз бүген. Әле без хәрби комиссариат яныннан тагын егетләрне озатачакбызмы? Безнең тагын шушы июль айларында һәм июнь ахырында тагын барлыгы 3 отправкабыз бар әле безнең. Шушы менә 3 отправка эчендә нарядларны исән-сау тутырыбыз дип ышанып калабыз Алла берсә. Армияга озатабыз. Хәрби комиссариат янына зур ак автобус килеп туктады. Яшьләрнең бу беренче тапкыр ерак юлга кузгалулары. Кайда гына хезмәт итсәләр дә, егетләребез туган якларга исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Ә иң мөһиме, аларны зарыгып әти-әниләре, сөйгән кызлары көтә. Ярдәм янәшә республика күләм хәйрия акциясы дәвам итә. Аңа җаваплыгы шикләнгән Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте дә кушылды. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Җаваплылыгы шикләнгән Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте хезмәткәрләре тарафыннан җыелган акчаны мәрхәмәтле гамәлгә тапшыра. Алар ярдәме белән Теләче балык бистәсе Биектау, Арча, Саба районнарына барысы 41 азык-төлек җыелмасы әзерләнгән. Без Сабагаз идарәсе хезмәткәрләре Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте генераль директоры нияте белән, аның башлангычы белән шушы коронавирус пандемиясе чорында авыр хәлле гаиләләргә, күп балалы гаиләләргә, инвалид балалар тәрбияләүче гаиләләргә әзерләнгән азык-төлек җыелмасын тапшырырга дип бүген менә районнарга чыгабыз. Бүген безнең хезмәткәрләр аларның семьяларына иң изге теләкләребезне җиткереп, аларга саулык, сәламәтлек, озын гомер, хәвеф-хәтәрсез яшәүләрен, балаларын тәрбияләвен теләп тапшырып кайтачакбыз инде. Ярдәмне алучылар коронавирус пандемиясе чорында зыян күргән матди яктан авыр хәлле гаиләләр. Көтелмәгән ярдәмгә инвалид бала тәрбияләүче Диләрә Каюмова да шиксез шатлануын белдерде. Чөнки азык-төлек җыелмалары балалар ихтыяҗын канәгатьләндерерлек. Тимершык авылыннан Гөлназ Шархымуллина газчылар күстәнәчен кызы Рузия белән бергә кабул итеп алды. 3 бала тәрбияләдем, шуның берсе инде Рузия инвалид тумыштан. Шушы баланы зурлап, хөрмәтләп килгән өчен Газпром оешмасына бик зур рәхмәтемне әйтәм. Исән-сау эшләгез. Рәхмәт сезгә. Игелекле эшләре дәвамлы булсын. Сез атна информацион программасын карыйсыз, дәвам итәбез. 22 июнь көнне Үзәк урамда билгесез солдат һәйкәле каршында хәтер һәм кайгы көненә багышланган хәтер шәме акциясы узды. Анда Бөек Ватан сугышында катнашкан, чит ят җирләрдә мәңгелеккә ятып калган, яу кырыннан исән кайтып, хәзер арабыздан киткән, бүген дә исән-сау булган ветераннарыбызны хөрмәтләп килгән район җитәкчелеге һәм райондашларыбыз катнашты. Батырлар рухы 1 минут тынлык белән искә алынды. 22 июнь Россия тарихында иң кайгылы көннәрнең берсе. Ул Бөек Ватан сугышы башланган көн. 1941 елның 22 июнь таңында фашист Германиясы сугыш игълан итмичә генә Советлар Союзына һөҗүм итә. Сугыш башланган көн ил тарихына кара белән язылып, хәтер һәм кайгы көне буларак кирип кала.
Илебез күләмендә һәр ел сайын Хәтер шәме акциясы үтә. Бу акциядә сабалылар да актив катнашалар. Бөек Ватан сугышына безнең районыбыздан барсы 12 меңнән артык кеше китә. Шуларның 6 меңнән артыгы туган якларына кире әйләнеп кайта алмый. Без бу турыда онытмаска тиеш. Хәтер шәме акциясы һәрберебездән әнә шуны таләп итә. Байлар сабасы үзәгендәге билгесез солдат һәйкәленә һәм тыл хезмәтчәннәре стелласына шәм куюда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннаханов һәм районыбыз җитәкчеләре катнашты. Менә инде без шулай ук бу акциядә үзебезнең җитәкчеләр белән һәм халык ул инде иртә беләнгә хәтле бу акция дәвам итәчәк. Моның артында зур хезмәт һәм инде безнең киләчәгебездә һәрвакытны без истә тотырга тиеш, мондый хәл була күрмәсен. Ә бит менә бүгенге көндә дә бөтен дөнья буенча шушы коронавирус дигән афәт тә барлыкка килде. Инде ул атмый да, шартламый да, сугышмыйбыз да. Шул вакытта кешенең әзерлеге бар. Менә без көн сайын сугыш турында уйлап, сугыш хәзерләнеп булмый бит инде. Ул вакытта да күпмедер әзер булганнардыр, аңа кеше ышанмый. Ә без менә бүген көндә дә күбәерергә ышанмыйбыз. Шуның өчен минем әйтәсем килә, без һәр вакытны инде истә тотырга тиеш. Мондый хәлләр булырга мөмкин. Һәм инде үзебезнең киләчәк буынны һәр вакытны яхшылык турында уйларга, беребезгә беребез игътибарлыкка. Алар билемле һәм инде киләчәк буын безнең ничек тәрбиялибез, киләчәк тормыш шундый була. Яхшылыкны уйлыйк, яхшылыкны телик, бердәм булыйк, беребезгә беребез һәр вакытны игътибарлы булыйк. Андый булганда безнең тормышыбыз киләчәктә матур булачак. Ә бүген без инде бөтенебез дә бу булган афәтләрне истә тотып, шушы акцияларда матурга катнашып, һәр вакытны безнең тәрбия бирү дигән әйбер бар. Ә шул вакытта истә тоту дигән әйберләр дә бар. Без инде буларны бер вакытны онытмыйча һәм киләчәктә инде мондый хәлләр булмасын дип матур итеп яшәргә сынайды. Бөтен кешегә кыршы сәламәтлек булганны игелеген күреп, матур итеп яшик. Хәтер шәме акциясында Ватан өчен барган сугышта һәлак булганнарны искә алып, без үзебезнең үткәннәребезне барлыйбыз. Беркемдә, бер кайчанда онытылырга тиеш түгел. Үткәннәр белән бүгенгене тоташтыручы яшь буын моны яхшы аңлый. Сугышта катнашкан әби бабайларыбызны искә алабыз. Шул бу хәтер көне белән без халыкка күрсәтәбез үзебезнең хәтердә булганны. Дөньялар тыныч булсын, илебез тыныч булсын, барыбыз да рәхәттә, тынычлыкта яшик. Илебез халкы хәтерендә Ватан сугышы башланган көн ул ел сайын искә алына. Байлар сабасы үзәгендә үткән хәтер шәме акциясында катнашучылар йөрәк сыкрауы, күз яшьләре, үткәннәрне хәтердә барлап, ерак җирләрдә ил азатлыгы өчен башларын салганнарны хәтердә яңартты. Хәбәрсез югалганнар безгә ачу сакламагыз. Сез безнең хәтердә. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар шыкыр әүзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң шыкыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямсыз бакыр күзле исерек майор өскә кылыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе тәтүртә кургаш болытлар елдиләр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Сезнең өчен җир өстендә чәчәкләр үсә, дугалар укыла, шигырьләр сөйләнә, җырлар җырлана. 24 июньдә илебездә бөек җиңү көне билгеләп үтелде. Башкалабыз Казанда, илебез башкаласы Мәскәү шәһәрендә зур җиңү парадлары узды. Районыбызның 19 хуҗалыклы кичкенә генә Шәпки Саба авылында да бу көнне истәлекле вакыйга булды. Сугышта һәлак булган авылдашлары истәлегенә монумент ачылды. Һәр
Шәпки Саба районыбызның иң кечкенә авылларының берсе. Биредә бүгенге көндә 35 кеше генә гомер кичерә. Ә инде авылдаш каһарманнарның истәлеген саклаучы бу монументны шушы авыл тумалары, туганнар Рәис Хәсәнов һәм Илдус Хөсәйновлар торгызган. Хәзер бит менә бөтенебез күрәбез. Кайбер илләрдә безнең солдатларны фашист солдатларына тиңни башладылар. Ерак түгел Украиналарда, Прибалтикаларда инде. Бездә дә шундый хәлләр булмасын өчен без уйладык. Һәр кеше үз урынында нәрсәдер эшләргә тиеш дип инде. И шуңа күрә инде шушындый мемориаль такта ясарга булдык инде. Аннан соң бит менә минем үземнең оныкына килеп сорады миннән, менә бу фамилияны күреп, алар кызыксынып сорый, бу нишләп безнең фамилиядә дип, кем ул безгә дип. Безнең поколение кеше оныта башлады хәзер аларны инде. Безнең балалар аны белми дигән сүз инде. Шуңа күрә менә алар онытылмасын өчен шуңа дип ясадык инде без моны. Хөсәйин бабай, ул сугышта катнашкан инде, яраланып кайткан. Бабайның энесе вафат булган инде сугышта. Аның тагын бер энесе катнашкан, анысы күршеләр торалар ялар, анысы тоже сугыштан кайткан инде. Беркемдә бер кайчанда онытылмый. Бөек Ватан сугышында шәһид киткәннәргә куелган һәйкәлләр нәкъ менә шушы шигар белән сугарыла. Чөнки алар дәһшәтле елларны, авыл тормышын, тарихын, җиңү көннәрен, тынычлыкны хәтердә тота, саклый. Һәм мондый истәлек ташларының кичкенә авылларда да барлыкка килүе, авылны яшәтүгә бер этәргеч бирә ди тантанада катнашкан районның башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Каримов. Бу бик сөенечле хәл, шушындый бәләкәй генә авылларыбызда, шушындый кешеләребез барлыкка килү. Инде Рәис әфәнде үзе ул чит илләрдә яшәп кайткан кеше, инде аннары шушылай кайтып, Сабабызда төпләнеп, һәм шушы үзенең туган авылында йорт салып чыгып, һәм менә шушындый һәйкәл барлыкка китерүе безне һичшиксез сөендерә торган халат. Мондый егетләребез, мондый кешеләребез күбрәк булсын инде. Ә инде Бөек Ватан сугышында баш салган райондашларыбыз, якташларыбыз, аларның инде безнең онытырга хакыбыз юк, һәм менә шушындый стелла монументларыбыз безнең аларның фамилияларын, исемнәрен мәңгеләштерә. Авыл халкы һәм аннан читтә яшәүчеләр өчен дә бу чара шатлыклы һәм истәлекле. Чөнки үз бабаларының исем фамилияларын күрү, аларның якты тормыш өчен керткән өлешләрен тою һәркемгә кадерле. Әти безнең 43 елны кайтканда, мин 44тә туганмын, сугыштан соң. Ул аягы ничек булыптыр, больницаларда яткан инде, ул теге ниләрдә, госпитальләрдә яткан дип беләм бит инде. Сөйләшәләр инде. Мин белә башлагач. Аннан соң әйбәтләнеп китеп, менә шул ул кире бармаган инде сугышка ярый шул. Монда шушы шәүкәдә яшәп калган инде. Семьялар тыныч булсын, сугышлар булмасын инде моннан соң. Инде ул сугышларны күрергә язмасын. Исән-сау кайтканнары инде исән-сау яшәсеннәр, яшәгәндә инде яшәүе күптә калмагандыр инде андый ниләр инде хәзер. Моннан соң аны күрергә язмасын инде. Аларның рухларына шат булсын. Сугыш һәм аннан соңгы авыр елларның газаплары турында әтисе сугышка китеп үлеп калган һәм ятимлектә үскән Рузия апа да ачынып искә ала. Рузия апа һәйкәл төзүдә өлеш керткән Илдус Хөсәйновның әнисе дә. Мин шушы Шәпки Саба авылында туып үстем, 3нче бала булып дөньяга килгәнмен. Апам Казанда әле 32нче елга исән, абыем 36нче елга үлде, мин үзем 40нче елга. Әтием сугышка киткәндә миңа 1 яшь булган. Шуннан хәзер инде сугыштан кайтмадылар инде, кайтмаучылар бик күп булды. Без монда ятимнәр бик күп үстек. Менә шул әтиләребез сугыштан кайтмаганнардан без хәзер икәү генә исән-сау. Мансурның менә исән-сау инде. Мин калганнары инде семьялары, нәселләре белән биттеләр инде. Безне искә алган кеше дә булмады, әтиң сугыштан кайтмаган. Әниләребезгә дә бик авыр булды. Әниләребезне дә сугышта ирләрегез үлгән дип яклаучы булмады. Бер кайчанда аларны наоборот кимсетеп яшәделәр. Диторган инде. Хәзер әнием әйтә инде, сугыш чорында бөтенебездә бертслек, сугыштан соң бик авыр, сугыштан соң бик авыр. Мәйтәм, әни нәрсәсе авыр суган сугыштан соң дип. Кызым сугыш вакытында дип бөтенебездә хатыннар бертслек ди. Хәзер кемнең ире кайтты сугыштан ди, алар бездән аерылдылар. Алар ирләре, кайсы бригадир, кайсы амбардашлык, кайсы начальник бар да начальник булып бетте. Но алар кайтканнарны бар да кайсы аяксыз, кайсы борынсыз, кайсы кулсыз, кайсы шундый булып кайттылар инде алар. Исемнәрен дә әйтә алам даже. Но барыбер дә аларның балалары әтиле булып үстеләр. Әти тәрбиясе күреп, әти назында үстеләр.
Авыл кичкенә булса да бүгенге көндә аның үз мәчете бар. Истәлек ташын исә аның янына урнаштырганнар. Бөек Ватан сугышы елларында хуҗалыклар саны да, аларда яшәүчеләр хисабы да шактый булган. Монумент һәйкәлгә илебезне яклап яу кырларында ятып калган 32 шушы авыл кешесенең исеме язылган. Әле дә исемнәрне барлау дәвам итә. Шәпкис авылында барлыгы 19 хуҗалык, 35 кеше яши инде. Шәпкис авылының үз мәчете бар. Инде хәзер быел бөек җиңү 73 елы уңаеннан һәйкәл ачу тантанасы булды. Шәпкис авыл халкы өчен бу бик матур чара дип әйтәсем килә. Шәпкис авыл халкы инде бик тырыш халык. Шушы һәйкәлне ачкан спонсорларыбызга бик зур рәхмәт әйтәбез. Сатыш авыл җирлеген бүгенге көндә 5 авыл берләштерә. Бөек Ватан сугышына җирлектән 600-дән артык кеше чыгып китә. Шуларның 261-е чит җирләрдә ятып кала. Бердән-бер исән сау булган ветеран бар. Ул бүгенге көндә Бигәнәй авылында гомер кичерә. Жәй фасылы умарташылар өчен дә җаваплы. Ел уңышлы булырмы? Нинди һава торышы көтә? Бу һәм башка күп төрле сорау умарташыны һәр вакыт уйланырга мәҗбүр итә. Район буенча рәсми рәвештә теркәлгән паспортка ия булган 139 кешенең умарталыгы бар. Ветеринария берләшмәсе белгечләре тарафыннан алар күзәтү астында. Быел яз яхшы килде. Умарташылар бал уңышы яхшы булыр дип фаразлый. Умарта тоту эшендәге нечкәлекләр белән безнең хәбәрчеләр дә танышты. Чираттагы сюжет 50 баш умарта тотучы Марсель Мөхәммәтов хакында. Улы Шыңар авылыннан Марсель Мөхәммәтов умартачылар династиясын дәвам итүче. Әби бабасы әтисе Рауль абый үз чорында данлыклы умартачы була. Үзе дә ныклап бу эшкә 1981 елда армия сафларыннан кайткач алына. Ул вакытта 2 генә булса, хәзер 50 баш умартасы бар. Бу эшне зурлап күрше Ыет авылында тормыш иптәше Рүзилә ханымның туган нигезендә җәелдергән. Бу нигезендә озак еллар кешесез торган урамны күреп торасыз. Бу урамда мин ниткән заманда белә башлаганнан бирле монда 7 йорт бар. Менә бу миннән соң монда уже ул йортларның берсе дә юк, анда кеше берсе дә яшәми. Шуңа күрә мен уйладым да, менә шушы тыныч урынга үземнең Шаңар авылыннан шушында бабай нигезенә ният килер, умарталарны алып килергә уйладым. Ничә ел элек? Монда хәзер минем 4-5 ел элек үземнең нигездә бакчада асрый идем. Күпләп асрый башлагач, кешедә бакчада эшләгән вакытта комачаулый башлады. Кемнәрдер битендә корт чагу ярамый, шуңа күрә күбрәк асрый башлагач инде шушы бабайның нигезен алып килдем. Галиәкбәр бабасы Бөек Ватан сугышы ветераны, хатыны Мөкәррәмә белән 6 кызга гомер биргәннәр. Нигез хуҗаларының икесе дә инде хәзер гүр иясе. 38 елына киткәндә шуннан сугыш башланган, шул армиядан сразу турыдан-туры сугышка кирип киткән, сугышта булган 4 ел, аннан соң төзекләндерүгә калдырган, кыскасы гына бабай әйтсәк, бабай 9 елга якын, 8 елда 7 ай хезмәт иткән булып чыкты. Менә шуннан кайтканнан соң шушы нигезгә килеп төпләнә. Марсель абый бу нигезгә яңа сулыш өрүче. Ташландык, чүп, агач баскан җирне җыештырып, чын татарларга хас булган якты пөхтә урын барлыкка китерә. Бер ягында умарталык, икенче якта чөгендер, кабак һәм башка төрле яшелчә түтәлләре. Һәр көн монда умарталарны карап чыгудан башлана. Кортлар янында иң беренче барганчы, умарта карарга барганчы Димарга ут солырга минем иң беренче эшем пасика кигәнә иң беренче мин кагызып куям Димарны. Ул җана тора, мин үзем киенә торам, бүтән әйберләрне әзерлим. Умарта кортларын түлке төтен белән генә куркытып була. Чөнки бүтән синәне канат белән дә сыпырып, сугып та әйбер белән дә куркытып булмый. Түлке аны куркытып була төтендән ни өчен? Алар урманнарда улаларның нинә сингән инде нәрсә бит, диннарны сингән дип әйтикме? Урманнар янган вакытта алар күбесе шунда халак булганнар, күпмесе кызлар кошып калган. Менә шуннардан кирип калган, алар төтүндән курка. Без шуның өчен менә Димарга шушлайтып исерек салып, менә мин аны шушы исерекне шушлайтып әзерлим киптерәм. Менә монда
имәністерге мына ул озак яна, әйбәт яна. Умарта тотуның үз сире, үзенчәлеге шактый. Камил агачлы урын булдырырга яки биек койма корып куярга кирәк һәм иң кирәге тәҗрибә, эшкә күңел белән бирелү мөһим. Умартаны сез ниндине асрыйсыз? Менә шуны истән чыгармаска кирәк. Мин үзем хәзер улы яшьтә кеше буларак күбрәк менә лежак ятма умарталар. Менә мин сезгә күрәсезме, минем бундагы умарталарның күбесе ятма умарталар. Аннан соң инде аны арасында бар летний корпуслы умарталарына күтәреп куйган. Уны тутырды тора, анда корпуслы умарталар да бар. Аннары бар инде безнең багана умарталар дип. Элек бит инде элегрәк урманнарда осраган вакытта багана умарталар осраганнар. Ничек булган инде ул багана умарталар? Әйтик, жуан агачның ишен чистартып алганнар да, естественный булган инде бу. Әйтик, битенде безнең кортлар, алар табигатьтә яшәргә җайлашканнар. Алар менә шул агач куышлыгында шунда яши торган булганнар. Менә андый умарталар. Мин үзем дә кызыгам. Әле кул җитеп бетми. 1-2-3 умартаны шушы агачларга асып куеп, шул куышта осрасым килә. Алга таба улар турында да уйлыйсы була инде. Аннары менә кушма умарта. Мин монда бар бер умарта эчендә кергән бер һәрбер кеше сорый инде. Марсави монда ничә умартасың дип, бу умартадан да зур дип. 2 умарта асрыйм. Бу куш умарта инде. Аның эчендә 2 семья табыш вакыты җитүгә, аның эше асаткына алына. Әгәр дә мөмкинлек булса, ошып та күрсәтерим. 2 семьяның берсе, например, ношарышлы икән, картана икән, анысын алып эзләп табам да, 2 семьяны бергә кушам. Ул бик кеше семьялар, бик яхшы итеп бал бирә. Умарта кортлары ят исне яратмый. Аларның ачуын чыгарга теләмәсәң, чистарынып махсус кием белән килергә кирәк. Йорт өстендәге калын материалларны да умартачы юкка гына түшәмәгән. Бу эссе вакытта үзенә күрә бер термос булып тора. Умартаны кызудан саклый. Монда тоже сырка белән тулган, шыгасы кортка чыккан. Бал күрәсезме, менә монда бал уже калын итеп бал төшә башлаган. Менә күрәсезме? Якын менә монда уже бал төшкән инде. Хайран җыйганнар. Менә бу якта дагы, значит, бал табышы, бал кайта башлаган. Субханалла, бер инде яшәй икәнендә калдырмыйча, моны әйбәтләп тутырып куйган менә монда. Күрәсезме? Бөтен яшәйкә тутырып, моны Алла белсә, субханалла, кортлар чыгачак. Бал кортлары гаҗәеп җан ияләре. Алар турындагы фактлардан таң каласың. Кортларга карап нинди һава торышы булачагын да белеп була. Иртән уядан чыкмасалар яңгыр я давыл көт. Кояшлы көн булганда бу хезмәт ияләре уңыш җыеп калырга ашыга. Һәр уяга керү юлында сакчы корт тора, бал җыеп шактый авырайып кайткан туганнарын каршылавыл. Үз йортын чит кортлардан саклый. Бу урта урыс токымлы кортлар. Юлына аркылы төшсәң, кешене чагып алырга да күп сорамый. Ел уңышлы килгән бер умарта 20-25 килограмм бал бирә. Хуҗаның тагын бер бурычы эшче кортларны төрле чирдән, агуланудан саклап калу. Тагын бер кыен ягы бар инде аның. Умарта асраган вакытта хәзер төрле авырулар килеп чыкты. Иң беренче умартаның үзләрендә төрле авырулар бар. Инде нинди генә авырулар әйтмәсә, аскоферозмында, варатозмы, эшкетү бүтән төрле авыруларны булар инде элек ул хәтлек күзәтелмидер. Менә без асраган заманнарда, асрый башлаган заманнарда булар күзәтелмидер. Монысы бер булды. Умарталарны асрауның бу катлаулы яклары дип әйтәм. Моны кеше белеп торга тиеш. Теге умарта асрый башлагач, 1-2 ел асрый да бу умартасы, шо, моның умартасы бетә. Аннан соң хәзер бөтен җирдә басуларны эшкәртәләр, верхний обработка, икенче төрле әйтсәк, өстән генә эшкәртү технологиясе кирде бит инде. Элек бит инде без зәпкә сукалап нитсәк, хәзер инде әкренләп без җайлаштык, тизрәк һәм экономичный итеп нидән генә эшкәртәбез. Җирне үскәзелешен эшкәртәбез дә чәчәбез. Бу экономик яктан билгеле файдалы. Бу умартачылар өчен нәрсә косягы белән файдалы түгел. Бу чәчкән җирләрне әгәр дә гербицид белән эшкәртмәсәң, бу җирләрдә чүпләрне үсәчәк. Ул аны беренчедән бетерә алмаячаклар инде. Шуңа күрә хәзер кортларны ничек дип әйтим, менә рапс кортлар шатырган рапс, нигә калдырган, ырлыкка калдырган люцерне, һәм тагын башка шундый кортлар кызыга торган культураларны әгәр дә гербицидләр белән эшкәртәләр икән инде, бу
умарташыга бик зур зыян китерә. Басу кырда мындай эшләр булганда хуҗалык җитәкчеләре телефон аша кисәтү ясый. Бу өлкә махсус комиссия күзәтүе астында умартаның номеры, паспорты тикшерелә. Йогышлы чирләр авыруларны ачыклау максатыннан кортлардан анализ алына. Нәтиҗәдән чыгып продукцияның яраклылыгы ачыклана. Умартачының кышлатуы да үзенчәлекле. Кортлар ябу астында урамда тора. Ашау өчен 20 килограммлап үз балларын калдыра. Булай эшләгәндә кышны яхшы чыгалар ди. Умартаны чыгардым. Аллага шөкер, бөтенесе исән саулар. Кортлар мине бик сарылып киткәннәр. Менә кайберләр инде монда полный ход эшли башлаганнар. Менә умарта авызында нихәлләрне уже чыгарып ташлап чыгарып ташлаганнар. Булар инде узган елга кортлар шулай да көн ачылып китте. Аллага шөкер, менә бик батыр булып тора. Кортларны менә кайберләр инде полный чыгып аплет ясый башладылар. Безнең герой һәр яктан сәләтле. Алган мактау, рәхмәт хатларының саны юк. Укытучы булып тәшли, заманында урак өстендә комбайн иярли. Искиткеч югары осталык белән талдан кәрзин, савыт сабаларда үрә. Эшли дә, күркәм итеп ял итә дә белә. Үз уңышыңа куану, үз балың белән саф һавада самавар чәйнән сыйлану иң югары ләззәт. Җиргә көчеңне, тырышлыгыңны куйсаң, тамагың тук була. Һәм җиргә ни кадәр үзеңне жәлләми хезмәт итсәң, Аллаһ шуның кадәр сиңа күбрәк бирә. Ылъяз авылына кайтып төпләнеп, үз тормышларын җайга салган Алиҗан Хурамов бу хакыйкатьне анык аңлый. Әлеге үзбәк гаиләсе районыбызда 2011 елдан яши. Көн күрмешләре сезнекенә, безнекенә охшамаган. Дөнья кумыйлар, барына канәгатьләр. Купшы, затлы дигән төшенчәләр алар өчен гомумән дә ят. Ә менә татлы җимешләр үстерү, аларны сату, урнаштыру дигәндә Хурамовлар тәҗрибәсен өйрәнергә була. Үзенчәлекле гаилә, аларның үзенчәлекле яшәү рәвеше без әзерләгән хәбәрдә. Ылъяз авылы, Ленин урамы, 11-нче йорт. Безнең сюжет геройлары шушы адрес белән яши. Кичкенә генә авылда Хурамовлар гаиләсен табу берни тормады. Капкасы ачык, ишек алдыннан яңгыраган бала-чага чырчуы, иләк-чиләк шылтыраган тавыш безне үзеннән-үзе аларга алып керде. Иртәнге нәрәт вакытына туры килдек. Гаилә башлыгы барсын да үз янәшәсенә җыеп, эш планын бүлә. Вот, Мухаммед, сегодня это твоя сегодняшняя первая работа. Так, пойдешь свой так, а свой там около мишурна кетменчиком хорошо обрабатывай, и яма делаешь, и что туда бегом сок наливать. Вот това, закончишь, иншаллах. Твоя задача сегодня мотоцикл заводить свой, как хутор. Мотоцикл, да, хутор. Мотоциклом, нет, культиватором обрабатывай, так, клубнику. Обработать все это сегодня закончишь. Фируза, ты сегодня на эту сторону Гульшигапы, ты закончишь сегодня полот. Полностью полот надо делать. Юсуф, твоя работа, вот птицы охраняешь, ладно? Чтобы там уже птицы там кушают, приходят, их не давай, ладно? Зайка, твоя задача, Доша, это нам, им, своим братьям чай приготовь, ладно? Ладно, молодец. Ты фалда все чай готов, ладно, Доша? А Сарна сегодня работа, только генеральная уборка дома, хозяйство, детям, все братьям, сестрам кушать готовят, чтобы их сытые они были всегда. Вот такая работа. Әти сүзен олылап һәр кайсы үз эшенә кереште. Монда сойланып тору мөмкинлеге юк. Уңга карасаң да, сулга карасаң да эш фронты киң. Алиҗан милләте белән үзбәк. 2000 елда Татарстанга килә һәм рус милләтеннән булган Мариэль кызы Анастасия белән кавыша. Аны беренче көннән үк ислам дөньясына тарта. Мөслимәләр белән дуслаштыра. Хатын үзе теләп дин сабаклары ала. Коръән укырга өйрәнә. Менә хәзер үз балаларын Коръән нигезләренә таянып тәрбияли. Бер атлы сабыйлары туа башлагач, гаиләнең Казанның шау-шулы мөхитеннән арып, тыныч урынга кайтып төпләнеп, җирдә казынып яшисе килү теләге туа. Кулларына ана капиталы сертификатын алгач, республика районнарыннан өй эзләү хәстәренә керешәләр. Һәм аларга насыйбы нәкъ менә Ылъязда табыла. 20 квадрат метрлы өйгә 9 кеше белән кайтып урнашалар. Места хорошие, народ, соседи хорошие, народ хороший, вежливый, машаллах. Дети дружно живут, в школе хорошо, рядом. Все, что есть, что жить. Если бы там предлагать солдатам, на китайский келмей.
Потому что шум yok, central uranlar yok. Электричкалар bundan жүрмей, айтасың келеді былай. Тоқы, спокойный урын. Как Ялта. Потому что біз бұл урынды қадірлаға тиіш. Қадірласаң, мұны чачак ота. Менә инде 9-нчы елларның Хурамовлар Улыязда сатып алган нигезләрендә, үз җирләрендә бил бөгеп, үзләре әйткәндәй чәчәк аттырып яшиләр. Бирегә кайтканда 4 балалары булса, хәзер 7 булганнар. 3 малай, 4 кыз, әти-әни үрнәгендә тырыш булып, эш сөеп үсәләр. Олы кызларына 18, төпчекләренә 4 яшь тулган. 7 бала, 9 кеше. И шуңа күрә инде балаларны как-нибудь как безгә авыр положение булды, бик авыр положение булды инде. Инде бик авыр. Аннан соң без именно выбрать иттек өзбекский, деканский, теге ати-аниларның навикасыны продолжить итәргә без вынужден булдык. Вот аннан соң без инде җирдән башладык. Монда полный крапивалар булды инде. Крапив. Буның чистаты, алхамдулилlah. Аннан соң монда без инде клубникадан башладык. 100 төп җиләк үсентесеннән башланган эш хәзер 30 сутыйга җәелгән. Күпчелек өлешне беренче карлар төшкәнче уңыш бирә торган Елизавета II атлы ремонтант сорт кылачлый. Бу мәйданда җаваплылык Мөхәммәд Әхмәт Фәрид Юсуфка төшә. Алар чүп утыйлар, су сибәләр. Быел махсус җиләк араларын эшкәртергә шушы җайланманы алганнар. Эшләр аның белән шүт кенә җиңеләйгән. Җиләк уңышының сырына килгәндә Хурамовлар табигый ашлама биогумустан файдаланалар. Ул терлек тересен сугылчаннар эшкәртеп ясала. Аны су белән катнаштырып, 3 көн сайын җиләкләр төбенә сибәләр. Уңышның сыры исә утыртыдан ук башлана. Августта инде утыртырга кирәк. Август айында утыртсаңыз, август айында самый крупный первый, караңыз мына первый. Бегуня нашел рука. Вот рука наша. Рука. Вот первый рука, да, первый руки. Побег. Первый побег он вот мында калдырам. Первый побег. Булай тып калам. Всё. Бу инде первый побеги безгә булады. Россияда була. Нык айбат ота. Мен бер шура первый побегларның Россиядалары. И балалар Россияда саттылар да, и калганын мында отурттык да. Вот хәзер урожай бере башладылар. Алла берип тора. Җиргә күп тырышсаң, Аллаһ побольше бирә. Гаиләнең төп кереме менә шушы җиләклектән. Аның акчасы кирәк-яракка да түләүләргә дә җитәргә тиеш. Без кышка җиләк акчасына карап керәбез ди әти кеше. В том году саттылар. Бик тегендә мөгене пешком жүрдиләр. Үзебездә гел сабага барганда Шаймада пешком жүрәм, попуткама жүрәм. Шуңа малайлар алар шулай киңәш иттеләр дә 60 меңгә десятка машина алдылар. Алхамдулилlah, шүкүр, инде хәзер әнисе права алды. Инде кая булса да, инде старый машина булса да, инде үз машинаң. Вот. Менә в том году сигәтем прибыльно. И оннан соң уже оннан калган үзләренә назиму ашарга, пропитание, коммуналь услугалар шуларга җитеп торды инде, машалла. Теплицаларда хәзерге вакытта үзләренә дигән кыяр, помидор, бурычлар үсә. Ә инде иртә язда аларны орлыктан утыртып, үсентеләрен күпләп саталар. Виноградлар гаиләнең тагын бер кәсебе. Бу тирәдә күбрәк Алиҗан абый үзе эшләргә тырыша. Аны буларга тиеш түгел, бер айбер. Чисто буларга тиеш, вокругын чисто буларга тиеш. Гаиләнең 75 төп винограды булган. Узган елның май айы салкыннарыннан аларның 25 генә исән калган. Җимешләре яшел дә, кара да. Аларны көз көне мулдан саталар. Кирәк кешегә үсентеләре һәр вакыт бар. Булар бөтенсе безнең российский, сибирский сортлар, алхамдулилlah. Сибирский сортлар теге салкынга бар, инде булай салкын бармайды. Без инде как положено кеге изаспамен жавамыз да, Алла берсә, и шулай торып кына кыштан чыгалар, исән сау. Вот. Инде аны виноград без инде с детства. Без инде туылган виноградный поле дис айтасың була инде бак. Ателләр инде бу. Садовник булган безнең совет вакытында инде, алхамдулилlah. Алла безгә өйрәткәннәр, без инде продолжаем аларның тегесенә, навикасына, алхамдулилlah. И менә шу виноград монда самый главный требует бик катты чистоплотный буларга тиеш. Чистоплотный. Вокруг него даже сорняк үсәргә тиеш түгел, вокруг него чисто буларга тиеш. Между ним расстояние инде 3 метр, почти 3 метр
3,5 года, 3,5 метра расстояние боларға тиіш. Между ними, это диаметром, да. И олар обязательно үске қаратып, құяш жағына ашаты өстіруге керек. Оңа бірінен удобрение керекмей, удобрение яратмай, теге тамсыз бола. Чисто бұл оның тегесі жерінің ненде удобрение бар, минеральный. Олар пропитаться еталар енді. Вот. Суына көп себесі бе? Су енді, yok su аңа енді екі атнада бір тапқыр через речка су ішерге тиіш. Бу ишик алдында чәчәкләр үстерү айырым бір кирим юнәлеше булып бара. Анысы өчен әниләре һәм кызлар җаваплы. Күп еллыклар лилияләр, шалмабашлар хәзер тирә-юнны ямлап шау чәчәктә утыралар. Көзен аларны кирәк кешеләр алып китә ала. Орлыктан, рассададан үсә торган чәчәкләр гөлләр өчен җылы урын кирәк. Өйгә төрттүреп ясалган бу урынны алар оранжерея дип йөртәләр. Анастасия февраль, март айларыннан монда кайнаша башлый инде. Однолетники, как петунии, я начинаю сеять в марте месяце. Уже в мае, они где-то в середине мая уже начинают цвести. Вот, а вот такие, как фиалки, бегонии, они у меня здесь круглый год. Тут у меня отапливается. Вот. Подкармливаю я вот этим удобрением. Биогумус называется. Вот только им пользуюсь. Один колпачок на пол-литра воды. А можно побольше, ничего не будет, ничего страшного. Жай буе чәчәктә утыручы петунияларны нәкъ менә биредә үстереп, Анастасия алып сатарларга 1000-нән артык дәнәдә озата. Хәзер монда иркенләп бүлмә гөлләре үсәләр. Тәрәз төпләрен ямлаучы бегония, гортензия, фиалкаларның нинди генә төсләре юк. Ул аларны орлыктан да, үсентене төпләндерү юлы белән дә үрчетә. Гөлләре шулай ук зур сорау белән үтә. Аларны өйдән дә алып китәләр, Шәмәрдән базарында үз сәүдә урынына алып барып та саталар. Анастасия кая барса да орлыклар алып кайта. Матур гөлләр күзли. Самое главное — любовь к цветам. Я очень люблю цветы. Урамдагы роза гөлләре айрым тема. Аларны Анастасия төпләндерү юлы белән үрчетә. Ул аларны 2 еллык итеп үстереп сата. Шуңа мәшәкате дә күп. В этом году черенковала вот эти вот розы. Вот это черенок у него. Вот он уже у меня цветет. Вот это красный. Или даже малиновый какой-то. Тоже вот цветет. Видно будет, когда зацветут, уже видно будет, а какие цвета. Потом уж отмечаю, подпишу. На зиму агроспаном просто прикрываю, арку делаю. И сверху агроспаном, и все. Остальное все снег делает. Снег у них одеяло. Шесты. Балалар кичләрен бар эшләрен тамамлагач кына телефонда утыралар. Көндезләрен аңа вакытлары тими. Бу телефоннар аларга кадерле дә әле. Аны быелның майында Казан шәһәре мэры Илсур Метшин республика чарасында тапшыра. Нам Илсур Метшин подарил нам телефон после Рамадана. Благодарим его. Пусть он крепко жил и хорошо жил. Крепкий ман был, долго жил. Эш белән, ял белән, аш белән. Гаиләнең бер табын артына җыелуы аларны тагын да якынайтучы, берләштерүче матур мизгелләр. Бүген әтиләре үзләрен милли ризыклары пылау белән сыйлый. Алиҗан әфәнде пылау пешерү остасы. Аны пешекче итеп кайларга гына чакырмыйлар. Үз өенә дә кунак җыеп, кемнәрне генә тәмле пылавы белән сыйламый ул. Бары бергә югы уртак дияргә ярата гаилә башлыгы. Хәзинәдә бары да, бары үзләренеке генә. Хөкүмәттән дә ярдәм өмет итмиләр. Ышанганы үз куллары һәм балалары. Не обратили внимания, куда человек, даже мы только утром встаем, работаем, вот это. У нас такого, чтобы вот такого не было, чтобы частная фирма открыть или олам саласын, если какой-то банкротство болып, банкларға должняк болып, бүтін даже алған материалдық капитал алған жұртларды алып қоймасынлар. Шurada қорқытайында. Что это енді чисто халяльным путем, сколько Аллах дает, тихо-тихо собираем, тихо-тихо выращиваем, на пропитание собираем. А мы на большой работе, да. Большой работы не лезем. Аллам саласын.
Biz endi начинаем это выращивать вот как-нибудь Алла берсе акча жиып, шу акча жиып, маш клубника поляны biz ясарга тиш как теплица. Машина как до конца теплица ясарга. Планlar. Ondan sonra только теплица ясаргач, ondan надолго нам хватит. Если вот у нас пока финансы не позволяет, если мы вот покроем полностью теплицей, тогда уже мы 1 месяц раньше урожай получим и 1 месяц еще позже урожай получим. Это значит 2 раза больше доход получит дети. Потому что 1 месяц раньше успевает краснеть. И 1 месяц еще снег начинается, еще вот урожай получит. Ушылар жиған бұл кезде Хурамовлар 2 балаларын укырға ұзатырға жиыналар. Сары Орша педагогия, Мөхәммәд Соба аграр күлиетіне укырға ките. Әти әни оларының укып кеші булуларын, эшле булуларын тілей. Йыллар үтә, балалар үсә шул. Алар гел синең янда тұрбый. Тормыш менә шулай дәвам итә. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шулар иде. Безнең тапшыруларны экранда күрсәтелгән сылтамалар аша ВКонтакте һәм YouTube каналларыннан үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Саба сулышы, Саба хәбәрләрендә. Реклама чыгарылышыннан соң җырым бүләгем студиясендә очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.